Юлда нәрсә уйнашакбыз? Бу гитара түгел. Алайса нәрсә? Син алар беләнме? Юк, минем җеназа. Мин булышам. Сәйеткә булыш. Эй, Майлз. Булышасың килмиме? Яхшы бос. Сез иярә алсын өчен эзләр калдырырмын. Мин бер кемгә дә иярмичәкмен. Сез әзерме? Әзер. Ашаник ұшышы пассажиры Джек Шепард. Джек Шепард, ұйышманың мәгълүмат киштәсенә килегез әле. Мин Джек Шепард. Мине яңа гына чакырдылар. Әйе, Шепард әфәнде. Мин сезне чакырдым. Мин сезне кирү янында күрәсе идем. Мин монда, шуңа нәрсә? Мин чын күңелдән гафу үтенәм, ләкин сез Сиднейда теркәгән йөк белән аңлашылмаучанлык килеп чыккан. Йөк белән? Әйе, әфәнде, табут белән. Мин аңламыйм, ул килмәде дип әйтәсегез киләме? Аны очкычка йөкләп куймаганнар. Җеназа 2 сәгатьтән. Ул кайчан киләчәк? Уйышма бу хәлгә бик үкенә, ләкин ул кайчан килүен белмибез, әфәнде. Хәзерге вакытта без аның кайда икәнен ачыклыйбыз. Менә дигән дивар. Ишек анда күтәрербез. Без күтәрмибез. Без моннан алып барачакбыз. Әйдә. Мәгарәләрдә кем китап укый? Нигә аның бер кулы гына? Икенчесен кара төтен өзде. Әйе, минемчә күңелле булачак. Сок бул. Әйе. Үттем.